Динар Камалиев Qozon егеті тумыштан физик мөмкинлеге шикле булса да 10 елдан артык барс канатлары командасында чыгыш ясый. Баскетбол ойнаганда үземне чын мәгънәсендә көчле хис итәм ди Динар. Буйгы бутырырга вакыт юк, көн сайын күнегүләрдә катнаша. Ул баскетбол буенча спорт стасы дәрәҗәсенә ирешкән. Күңелсезлеккә бирешү юк та инде, көненә атнасына 5 тапкыр тренироваться итәбез. Бик желание белән көн сайын менә яңа ниләр белән ниятләр белән тренировкаларны үткәрәбез инде. Илнур Зарипов барс канатлары командасында уйнау өчен 1 еллык туган ягы Сарманнан Казанга күченеп килгән. Ул спортка балачактан гашыйк. Тренировка киләсең, общение, режим, дисциплина, үзеңне тотырга анда, например, югалмаска бер дигән җир инде. Таиф кубогына узучы турнирның финал өлешендә Казанның барс канатлары Төмәннең Шанс һәм Сербиянең Варбарс командалары ярыша. Вильян Недич бу турнирда катнашучы бердән-бер гүзәл зат. Сербия баскетболчыларының капитаны, 15 ел спортта ул. Уйный башлаганда егетләр арасында бер үзем чыгыш ясау кыенрак иде. Хәзер без бер гаилә кебек бер-беребезгә терәк булып ярышабыз. Физик яктан нык булгач тормыш та матуррак. Алексей Горанецкий Төмәннең Шанс командасы уенчысы 16 яшендә юл хәрәкәтендә имгәнгәч баскетбол белән шөгыльләнә башлаган. Сынаулар алдында сыгылып төшәргә ярамый ди ул. Это дело всей моей жизни. Спорт ул минем тормышым. Мен монда үземне башка яктан ачтым, яңа мөмкинлекләр барлыгын аңладым. Минем кебек төрле сынаулар алдында калган кешеләр белән танышып, бөтен дөньяны урап чыктым. Россия җыелмасы составында чыгыш ясадым. За сборную России. Физик мөмкинлекләре чикле кешеләр арасында мондый дәрәҗәле спорт вакыйгасы Таиф җәмгыяте ярдәме белән оештырылган. Спорт физик мөмкинлеге чиклеләргә тормышта үз урыннарын табарга ярдәм итә. Бу ярышның социаль әһәмияте бик зур. Это их образ жизни. Физик мөмкинлеге чикле кешеләр төшенкелеккә бирелмәсеннәр. Менә безнең спортчылар, алар чын мәгънәсендә үзләрендә көч таба белүчеләр. Командабызга даими рәвештә яңа кешеләр кушылып тора, монда килгәч кәефләре күтәрелә, яшәү дәртләре арта. И у них получается то же самое. Финалда Казан һәм Сербия командалары көч сынашты. Кискен уенда барс канатлары баскетболчылары җиңеп чыкты һәм Таиф кубогына ия булды. Мондый турнирны киләчәктә ел сайын оештырырга ниятлиләр. Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятинов, Яңа Гасыр каналы.